түгел, пекарь түгел, повар һәм доцент түгел, слесарь түгел, плотник түгел, мин простой российский мен. Мин хезмәт итәм в шараге, атамы аның трезвяк. Сез эшләгез заводларда, миңа булай да ништяк. Эй, ишек артында, чыгыгыз сортирга берәмнәр. Әгәр ишеп әлексәгез, көнем зая узмаган, барыгызны шишендереп, кыйнап йокларга салам. Бер зарплата гына әз бит, аңлагыз сез чуваклар. Минем дә күтләкләрем бар, миңа кирәк акчалар. Әй, ишек артында, чыгыгыз сортирга берәмнәр. Миңа әлексәгез, төрле мәсәлә табам, бөтенегезнең кесәсен айкап-чыкып чыгарам. Соң бит туган илебездә 100 гектар җир сөрсәң дә, ала алмыйсың күпме, көненә салам силелемә. Әй, ишек артында, чыгыгыз сортирга берәмнәр. Ишек артында, чыгыгыз сортирга берәмнәр.